Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ташландык машиналар. Оннан ничек законлы рәвештә котылырга? Владелец авто обязан переместить авто в течение 3 дней. Если не переместил, то тогда уполномоченный орган осуществляет принудительное перемещение. Җитезләр рәтендә Ознакайлар шешу компаниясенең төп өлешен тәмамлады. Союз агры җәмгыятенең Актүбә зонасында урнашкан мәйданнарында быел җитенне 1900 гектарда сүз өчен һәм 1000 гектарда май өчен үстерергә җыеналар. Башка культуралар белән чагыштырганда ярыйсук, нәзбере культура исәпләнсә дә, җитеннән дә яхшы уңыш алырга була дип белгечләр. Колабызда масштаблы мәдәни вакыйга. Мариин театрының симфоник оркестры концерт куйды. Концерт миңа бик ошады. Бу музыканы без үзебезнең көллияттә дә өйрәнәбез, ләкин монда ишетүне бу бик искиткеч булды. Бүген 16 майда Түбән Мактама бистәсендәге Шамил Надыров урамында урнашкан торак йортта янгын чыккан. Шахидләр сүзләренчә, йорт һәм машина янган, шулай ук шартлау тавышы да ишетелгән. Җаваплы хезмәтләр рәсми мәгълүматны соңрак җиткерергә вәгъдә бирделәр. Машинаң була торып куяр урының булмаса нишләргә? Шәһәрдә тимер атны арканлау мәшәкать тудыра. Парковкалар булмау шәһәр җирендә иң авырткан урыннарның берседер мөгаен. Өстәвенә араларында еллар буена тик торучы күгәре беткән машиналар да бар. Бу турыда әлмәтләр интернет шелтәрләрендә күп яза. Низакның чыгу юлын Алсу Әхмәтҗанова белешеп айтты. Әлеге машиналар йорт ишек алдында 3-4 елдан артык автомобиль тукталышында урын алып тик торалар. Күгәреп беткәннәр, тәгәрмәчләре тишелгән. Ватык тәрәзәле машиналар күренеше йорт хуҗаларын битараф калдырмый. Сүз дә юк, техника саны көн саен артып торган заманда йорт ишегаллары халык ихтыяҗын канәгатьләндерергә өлгерми. Ә бу ташландык машиналар низакны күпертеп кенә җибәрә. Хәерле көн. Галиева 23 адресы буенча ташландык машина тора. Аны алып куюыгыз сорала. Шевченко урамында Венера кибете каршында да ташландык машина тора. Инде 1 елдан артык бу машинаның тәгәрмәчләре тишелгән. Машина ачык тора. Шарасын күрегез. Дәүләт номерлары беркетелгән машина ул хукукый милек. Һәм бу милеккә хуҗасыннан башка машинасының нинди генә булуына карамастан тияргә ярамый, ди белгечләр. Машина кирәксез дип шутлау өчен дә берничә билге булырга тиеш икән. Беренчедән, хуҗасы машинасыннан баш тартса, икенчедән, автомобильнең яраксыз хәле. Шулай тәгәрмәче, тәрәзәләре, ишекләре булмаган очракта дәүләт эшлеклеләре машинаны тукталыш урыныннан күчерергә ирекле. Если по истечению 6 месяцев со дня выявления транспортного средства, полагаемого брошенным или бесхозным, оно Күп фатирлы йортларның ишек алдында калдырылган машиналарны кирәксез икәнен таныр өчен дә комиссия эшли. Алар техникага анализ ясый, акт төзи. Әгәр машинаны чыннан да кирәксез дип табалар икән, аны башка урынга күчереп кую сорала. 3 көн үткәч машина урыныннан күчмәсә, ГИБДДга гариза языла. Почта аша калдырылган машинаның хуҗасына хат җибәрелә. Хатны алгач 3 көн үтеп машина урыныннан күчерелми икән, эвакуатор ярдәмендә техника штраф стоянкага җибәрелә. Требование: владелец авто обязан переместить авто в течение 3 дней. Если не переместил, то тогда уполномоченный орган осуществляет принудительное перемещение. 2023 елда шәһәр ишегалларын шундый 8 машинадан арындырганнар. Быел да белгечләр нәкъ шушы мәсьәлә өстендә эшлиләр. Алсу Әхмәтҗанова, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Язның бір күні ел туйдыра. Республика хуҗалыкларында язгы кыр эшләре дәвам итә. Шул исәптән Әлмәт районында да. Оператив мәгълүматлар буенча планлаштырылган эшләрнең 65% тәмам. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе хәбәр иткәнчә, барлыгы 19100 гектар мәйданда чәчелгән. Шуларның 8000 будай, 9000 арпа, 400 солы, 1700 гектары борчак. Быел әлмәтләргә 37000 гектардан артык мәйданда язгы культуралар чәчү бурычы куелган иде. Бу язгы будай, арпа, солы, горчица, кукуруз, көнбагыш. Көзге культураларның мәйданы 15000 гектар тәшкил итә. Аларның тукландыру тәмамланган диярлек. Ознакайлылар да шешу компаниясының төп өлешен тәмамлаган. Безнең иҗат төркеме күрше район басуларында да үз эшчәнлеген алып баручы Союз Агро җәмгыятенең хезмәте белән танышып кайтты. Союз Агро җәмгыятенең Актүбә региональ җитештерү комплексы Ознакай районында 12000 гектар мәйданда бөртеклек һәм техник культуралар иге. Быел алар республикада беренчеләрдән булып арпа чәчүгә керештеләр. Алдан булган яхшы әзерлек нәтиҗәсендә барлык планлаштырган эшләрне оешкан төстә башкардык, ди җитәкчесе Илнар Тимербаев. Безнең бүгенге көндә чәчүебез инде якынлаша бетүгә тамамлана. Безнең однолетка килгәндә 3000 гектар җирне чәчеп бетердек. Арпабызны 2000 гектар чәчтек. Техник эшләп, белгечләр оста. Мондый команда белән куелган бурычны үтәргә була, ди предприятие җитәкчелеге. Мисал өчен, Рәмис Сөләйманов Беридә әле 3нче елын гына эшли. Шулай да яшьләр авылда төпләнеп калмый дигән гыйбарәне үз мисалында җимерәсе иткән. Булачак һөнәрен мәктәп эскәмиясеннән усайлаган. Минем бу һөнәрне сөйлесе килде мәктәптә укыганнан ук. Менә шулай әтидә эшләде басуда, шуңардан күреп, шулай авыл җирлегенә тартты инде. Шуңарга мин мәктәпне бетергәчтен агрономистка киреп, укып бетереп, үзебезнең якка кайттым монда Ознакай районына. Союз Агро җәмгыятенең Актүбә региональ җитештерү комплексында 200 кеше эшли. Шуларның 21% үсемлекчелектә. Союз Агро җәмгыятенең Актүбә зонасында урнашкан мәйданнарында быел 7900 гектарда сүз өчен һәм 1000 гектарда май өчен үстерергә җыеналар. Башка культуралар белән чагыштырганда ярый суык, нәзбере культура исәпләнсә дә, 7ннән дә яхшы уңыш алырга була, ди белгечләр. Рәҗәп Гыймаев әйтеп баручы агроном, җитен үстерү аның тәҗрибәсендә яңалык, гәрчә бу культураны халкыбыз элек-электән иккән булса да. Җитен булай укып беләдер инде, бу әле тотып эшләгәнем намда кирәк кенә булды. Булай уку буенча гына беләдер инде. Уңдырышлыгы ничек бу культураны? Уңдырышлыгы 16 центнерга кадәр бирергә мөмкин инде гектарыннан. Бүтән шартларын китереп үстерсәң, майга дигәне. Җитен чәчү тәмамлануга комплекс хезмәткәрләре кукурузга төшәчәк. Радифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Колабызда кабат дөнья дәрәҗәсендә башкаручылар катнашында әһәмиятле һәм масштаблы мәдәни вакыйга узды. Маэстро Валерий Гергиевич тәкъшилегендәге Мариин театрының симфоник оркестры концерт куйды. Бөек рус композиторлары әсәрләреннән торган программаны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Христианнарда язгы дини Пасха бәйрәме фестиваль тарихында беренче тапкыр зур театр артистлары катнаша. Симфоник программаны Мариин һәм зур театрларның берләшкән симфоник оркестры тәкъдим итте. Шул ук вакытта хәйрия, мәгариф һәм мәгърифәтчелек эшчәнлеге булган төп принциплар үзгәрешсез калды. Бу сезонда маршрут Россиянең 24 шәһәрен кылышлый. 22 көн эчендә музыкантлар 15 меңнән артык километр юл үтә. Чыгышлар бөек композиторларның истәлекле даталарына һәм юбилейларына багышланган. Быел Николай Римский-Корсаков, Модест Мусоргский һәм Михаил Глинкина хөрмәтлиләр. Аларның әсәрләре музыкаль программаның нигезен тәшкил итә. Мәдәният сарайының зур залы тулысынча тамашачылар белән тулган иде. Шәһәр халкы һәм кунаклары сыйфатлы классик музыка концертын тере килеш тыңлау мөмкинлеге өчен бары рәхмәт белдерделәр.
Потрясающий концерт. Искиткич концерт. Мында искиткич мөхит. Минемчә, мондый концертка эләгү бу тылсымлы бүләк. Такой концерт, побывать здесь. Концерт миңа бик ошады. Бу музыканы без үзебезнең көллияттә дә өйрәнәбез, ләкин монда ишетүне бу бик искиткеч булды. Симфоник оркестрның соңгы чыгышы бүген 16 майда Тверь шәһәрендә уза. Гаилә көнендә Әлмәт туган якны өйрәнү музее бу якты бәйрәмнең шатлыгын уртаклашырга теләүчеләр өчен үз ишекләрен ачты. Бу көнне музей җылылык һәм гаилә уңайлылыгы атмосферасы белән тулы иҗади мәйданга әверелде. Ләйсән Галиева дәвам итә. Этот музей имеет свою богатейшую историю. Это то здание, где раньше функционировал ЗАГС. Бәхетле гаилә чарасы кунакларыма октыргыч мастер-классларда катнаша алдым. Биредә һәркем үзен яңа һөнәрдә сынап карый, иҗат дөньясына чумып, үз куллары белән истәлекле сувенир булдыра алды. Туган як тарихына кагылырга теләүчеләр өчен музей буйлап экскурсия оештырылды. Бәйрәмгә килүчеләр арасында махсус кунаклар, ветеран реабилитация үзәгеннән мөмкинлекләре чикле кешеләр. Алар үзәк кысаларында дәваланып кына калмыйча, аралашып, яңа дуслар табып, бер гаиләдә үзләрен хис итәләр ди үзәк хезмәткәре. Сегодня нас пригласили сюда на концерт. Бүген безне монда шундый искиткеч чарага чакырдылар. Һәм безнең үзәктә ял итүчеләр бу концертны карарга килделәр. Бик күңелле, гомумән әйткәндә безгә барысы да бик ошый. Нравится, все так задорно, весело. Музей ул күргәзмә киңлеге генә түгел, бу тарих, гореф-гадәтләр, безне халык буларак берләштерүче нәрсәләр турында белергә мөмкин урын, дип ассызыклады музей директоры Айдар Газизуллин. Через культуру мы всегда воспитываем наше население. И это, конечно же, Мәдәният аша без халкыбызны тәрбиялибез. Бу гаилә кыйммәтләре дә гаилә институтыда. 30 ел элек биредә беренче вальс бигәннәр. Бу гаиләләр бүген шәһәребезне үстерәләр. Бу безнең шәһәрдәшләребез. Безнең традицияләребез, әби-бабаларыбызның гореф-гадәтләре, тарихы бүген монда, шәһәребез музеенда экспонатлар булып саклана. И традиции, и история наших бабушек, дедушек хранится экспонатами на сегодняшний день в музее нашего города. Бәйрәмнең кульминациясе район артистлары әзерләгән концерт программасы булды. Шәһәр стадионында мәктәп футбол лигасының зона этабы узды. Бирдә Әлмәт, Баулы, Бөгелмә һәм Зәй районнарының муниципаль этапларында җиңүчеләр ярышты. Турнирда 2010-2011 елгы кызлар һәм 2012-2013 елгы малайлар катнашты. Тулырак мәгълүмат алдагы минутларда. Дүрт кырга 14 команда. Бер яктан кызлар ярышса, икенче яктан малайлар финалда катнашу хокукы өчен көрәште. Мәктәп футбол лигасы уеннарының бу инде 3нче сезоны. Елдан-ел бу спорт түрендә катнашучылар саны һәм масштабы арта бара. Идея вообще школьной футбольной лиги, вообще школьного спорта, конечно, подразумевает того, чтобы... Мәктәп футбол лигасы һәм мәктәп спорты идеясы әлбәттә безнең үсеп килүче буынның даими рәвештә футбол уйнавын күздә тота. Безнең ярышларда һәвәскәрләр генә катнаша. Безнең максат футбол уенын даими уйнауга күбрәк кешене җәлеп итү. Бу шундый юнәлешләрнең берсе. Әгәр дә уйнаучыларга ошаса, спорт мәктәбенә күчеп, алга таба үсеш ала алсыннар өчен. Там им понравится, и они уже непосредственно переходили бы в спортивную школу, чтобы развиваться далее. Оештыручылар әйтүенчә, ярышлар мәктәп укучылары арасында кызыксынуны үстерүгә генә түгел, иң яхшы уенчыларны ачыклауга да ярдәм итә. Алар исә киләчәктә масштаблы ярышларда үз шәһәрләрен һәм төбәкләрен тәкъдим итә алачак.
Мы играли с Альметьевском, выиграли счетом 1-0. Мы Biz Әлмәт командасы белән уйнадык. 1-0 исәбе белән җиңдек. Без футболны яратабыз һәм җиңәргә телибез. Шуңа монда килдек тә. Каршы якта уйнаучылар безнең команда уенчыларын тоткарламасын һәм япмасын өчен без бер-беребезгә эндәшмичә генә, күзләр белән генә аңлатабыз. Так сказать, или глазами показываем, куда бежать. Уеннар нәтиҗәләре буенча 3 Әлмәт командасы үз категорияләрендә беренче урынны алды. Бу 2012, 13 елгы 16 мәктәп малайлары, 2010, 11 елгы 16 мәктәп кызлары һәм 2010, 11 елгы 25 мәктәп малайлары. Казандагы финал уеннарында нәкъ бу командалар шәһәр исеменнән чыгыш ясаячак. Лейсан Галиева, Милена Вәлиева, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская сезнең белән саубулашабыз. Исән сау булыгыз.